Мен шушы Бикбау авылында мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе булып эшлимен. Авылда әлдән-әле безнең ай сайын чаралар үткәрелеп тора. Менә бу 14 апрель көнне безнең авылда боз озату юласы бәйрәме үткәрергә җыелган идек. Гадәттәгечә инде белдерү язып алдым, элдем. Анда кем теле шул килә ала иде. Менә безнең бу бәйрәмгә Розалия апа Фәрхетдинова үзенең квадроциклы белән килде. Розалия апа инде ул безгә гадәти хәл, ул магазинга да, анда каядыр булса йомышына да шушы квадроциклына утырып йөри. Без аңа күнеккән инде, игътибарда итмәдек. Ә безнең авылда Альбина бар инде, Ахметова Альбина, ул читтә эшли. Шуңа күрә ул бәлки күргәне дә булмагандыр Розалия апаны, квадроциклда йөргәнен. Ул аны күреп алды да, исе китте. Розалия апа, туктале ди, мин сине төшерим әле ди инде. Төшер әйдә ди, ризалык бирде Розалия апа. Шулай иттереп, ул кадрга эләкте. Розалия апаны кадрга төшерде дә, ул видеога төшерде дә, аннан саубуллашып китте үз юлына, боз озатырга су буена китте. Менә шулай иттереп, Альбина инде бу эшенә бик сөенде, иптәшләренә дә күрсәтәсе килде инде классташларына. Шуннан WhatsApp'тан иптәшләренә җибәрде. Ул уйламаган иде аны интернетка эләгеп, менә шулай бөтен йолдыз булып таралыр дип. Моны 2 ел элек алган идек. Менә бакча тырмарга инде, пишәннәргә барырга. Хәзер инде менә монда су башнысын нәйтеп йөрим, җибәреп инде. Шунда барып йөрим. Аннан җәйкене берлегәннәргә барабыз баланга. Мотоциклда да йөрдем. Тракторда да йөрдем. Әле күпердән тракторга төяп, кешеләрне пишәннән алып кайта торган идем. Онда кешеләр дә курыкмайдыр. Күпердән бит ул. Әле күперне хәзерге сымакына салмай торганнар инде. Гомер буе шушында кайда туган, шунда әйткән дигән шикелле шунда, Калмырда авылында туган идем мин. Монда кияүгә чыктым инде менә. Ирем белән үлән ташыдык абыемга. Мин грузчик булып йөрдем. Факел белән алар тракторда йөрделәр инде. Шунда мине тракторга өйрәттеләр. Алар миңа тракторларын бирә торганнар иде. Үзләре ял итә торган иде. Ял элек бит ял да булмады. Ни дә бәйрәм дә булмады безгә. Бер дә булмады бит. Хәзер генә бит ул инде менә. Уйнап йөрибез булай гына әйткәндә. Мотоциклны да шушында кияүгә чыккач инде ирем өйрәтте. Мотоциклга да, тракторга да ул өйрәтте. Хәзер инде менә 45 ел булды быел монда килгәнгә. Бу нигезгә килгәнгә 45 ел. Почти монда килгәннән бирле инде менә хәзер моны малайлар алып кайтып берделәр. Әле скутер алып кайткан миңа сиңа дип әйтеп кайттым дигән бер скутерны. Ну ансында курыктым. Ул бит шәп йөри скутер. Монсын инде тоже алып кайттылар, алар алып кайттылар инде. Бу техника бик җайлы икән дидем дә утырып киттем. Үрәттеләр дә инде алар, малайлар тагын менә шулай кабзарга, шушылай итеп әйтәргә дигәчтән инде теге электән әзрәк йөргән булгач. Шул алай бик кыен булмады, курыкмадым. Әбиләр дә утырып йөри бит. Менә бу арбага төяп әле әбиләрне нигә дә берлегәннәргә дә бардым бит.
Менә 2 ел тулды хәзер моңа тоже нигә инде. Суны җибәрәм. Авылга тегендә. Үйдә жатасы килмәй. Юк. Юк. Үйдә ятасы килмәй. Мен инде гомергә шулай менә шоллага чәк нисенә нәйттеләр әйме. Радиодан ишеттем чәккә, анда бардым. Анда бар нәйткән әле мен грамоталар, анда бүләкләр ниләр бар инде чәк пешереп. Үйдә тоже инкубатор белән шибиләр чыгарып. Шулай итеп одакланып ятам инде. 3 малаем бар. Иң олысы Илгиз Чаллыда предприниматель булып йөри инде. Икенчесе Алберт, менә шул Казанга да илткән имансын, укырга инде шул 10нчы гимназияга. 10нчы гимназиямсы, ул 2нчы гимназиямсы, анда татар нисе бар иде. Шунда җыйганнар иде. Шул ансы Себердә йөри инде хәзер. Кичесе тоже Себердә йөри. Нисе олысы хатыны белән 20 елдан артык тора. Кичесе 10 елдан артык тора, 2 балалары бар, тегесенең дә 2 баласы бар, бер кызы, бер малай олысының да. Менә бу буртанчысы өйләнмәде, бер кыз кирәк. Кушып кайтып китәм дә инде. Әле менә малайларны үзе сүнәргә күләгәннәр, менә кичә сүнгән, кайчагындан итеп калабыга юл. Тегендә эләгеп, кайчагында сүнмәй, яңадан тагы килеп карайым инде. Тагы менә нитмәсә, сүндерәм, сүнгән булса әйтәм. Әле менә хәзер үзе кушарга, үзе нитәргә күләр дип нитәләр, әйе. Менә 2 ел йөрим, әле бер насоста янганы да юк, бер нинди дә юк. Розалия апа авылдагы бик мөхтәрәм кеше ул, бик активистка. Мин үзем менә шушы клубта эшләгәнлек белән инде аның бик күп файдалы якларын күрдем дияргә була инде. Без өлкәннәр белән дә чаралар үткәрәбез. Әле генә менә күптән түгел генә инде. Мөнәҗәт бәйрәмнәре үткәрдек, Нәүрүз бәйрәмнәре үткәрдек. Ул анда бер дә ялындырмыйча килеп җитә. Розалия апа безнең бик уңган апа ул. Ул инде мөселман хатыны буларак намаз укый. Бик тәртипле, аның гаиләдә ул үрнәк әни дә. Балалары бик тәртипле аның. Оста, уңган, шәк пешерә безнең Розалия апабыз бик яхшы тәмле иттереп. Кем генә булмасын, аңа мөрәҗәгать итәләр, шәк пешерергә заказлар бирәләр.